Бүгінгі тапшыруыбызның матур ике сәләмен біз Урта Терешка авылына ашырырбыз. Бүгін өзінің 55 яшьлек күркәм юбилейен якташыбыз Тәүфик Кәбир улы Умяров каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан хатыны Гөлсинә Азимҗановна, кызы Эльмира, кияве Рафик, оныгы Радмила, улы Илгиз, кыда-кыдагылары, апалары Фәния, Мәрьям, абысы Мөнир гаиләләре белән кытлыйлар. Безнең яраткан кешебез 1965 елның 17 майында Яңа Терешка авылында дөньяга аваз сала. Гади авыл баласы булып үсеп, 1971 елны мәктәп бусагасын атлап керә. 1982 елда аны уңышлы тәмамлап, Иске Кулатка Досаф автомәктәбендә шофер һөнәрен үзләштерә. 1983 елда илебез алдында хәрби хезмәтен үтәр өчен армия сафларына алына һәм анда автоотделениеның командиры булып хезмәт итә. 2 елдан соң яңадан үз туган авылына кайта һәм Иске Кулатка АТП филиалына шофер булып эшкә керә. Анда аның 10 ел хезмәт гомере уза. 1988 елда үзенең тугрылыклы мәхәббәтен очратып, матур гаилә кора. 1 елдан соң кызыбыз Эльмира дөньяга килә, ә инде 1992 елда олы шатлыгыбыз булып, нәселебез дәвамчысы, төпчек улыбыз Илгизыбыз да туа. Хәзерге вакытта якыныбыз Иске Кулатка Транстехсервис оешмасында эшли. Без якыныбызны барыбыз да олы хөрмәт, шиксез мәхәббәт белән яратабыз. Һәм янәшәбездә аның сыман лашындай ир-ат бар булуына бик шатланабыз. Барысы өчен дә бүген юбилей көнне рәхмәт укыйбыз. Газиз ирем, рәхмәт сиңа, гомердә дә гаиләңне ким-хур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Тормышта иптәш сайлапмын, 2 бишлегә лаек. Буе зифа, йөзе күркәм, акылы хылкы аек. Бүген аның юбилее, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп, бәхет телим. Тигез гомер итиек, икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Сөекле әткәебез һәм ягымлы бабакаебыз. Без сине шул кадәр көчле яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тылсымлы балачагыбыз өчен мең рәхмәт сиңа. Киләчәктә сөекле әнкәебез белән бергә яратышып яшәгез. Әтиебез асыл кеше. Аңа карап сыкланам. Исән мин булуына шиксез Раббым шатланам. Бүген кытлап юбилейда теләкләрне телибез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кешеләр дибез. Алтындай якыныбыз 2 бишлене алды. Безнең йөрәкләрдә әткәй иң яхшы булып калды. Хөрмәтле Тәүфик Кәбирович, 55 яшьлек матур юбилеегыз кытлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләк итеп яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Яңа ел бергә бакал күтәргәндә Ходаемнан сорыйм бер теләк. Тагын 1 ел гомрем бәхетле үтсен өчен миңа иркәм бары син кирәк. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле иркәм, телем шатлыкларның олысын. Гомрем бәйрәменә җырым бүләк итәм, күңлем җылысын. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле иркәм, телем шатлыкларның олысын. Гомрем бәйрәменә җырым бүләк итәм, күңлем җылысын. Җан җылыңны тойсам, яннарымда булсаң, йөрәгемдә бары шул теләк.
Alsу tağını silip karşılarga Minem üçün barı seni kirek Sen bakıtlı bulsan min bakıtlı yirkem Dilim şartlıklarını olasın Ömrün beyramına jarım bula gitem ko'nglim jalasın Sen bakıtlı bulsan min bakıtlı yirkem Dilim şartlıklarını olasın Ömrün beyramına jarım bula gitem ko'nglim jalasın Senin bilen gene ömrüm şumagıga Tanışlanıp dibe bu yürek Benim yazım tağın şeşeklerge ko'mib Yeşillendirirge seni kirek Sen baxtli bulsan men baxtli yurgam Dilim şartlıklarını olasın Ömrüm beyramına jarım bula gitem ko'nglim jalasın Sen baxtli bulsan men baxtli yurgam Dilim şartlıklarını olasın Ömrüm beyramına jarım bula gitem ko'nglim jalasın Sen baxtli bulsan men baxtli yurgam Dilim şartlıklarını olasın Ömrüm beyramına jarım bula gitem ko'nglim jalasın Sen baxtli bulsan men baxtli yurgam Dilim şartlıklarını olasın Ömrüm beyramına jarım bula gitem ko'nglim jalasın Gitem ko'nglim jalasın Tevfik Kabirulu Umiyarovga turmush bugün o'zi 2 bishli qo'ya. Eligi motor yubileyi bilan ixlosdan ona yaqinlari, qo'ynonasi Ravza Ibragimovna, Saratov shaharidan Oliya ham Irik Iksonovlar g'aylalari bilan, Sidrin shaharidan Guzaliya ham Marat Azizovlar g'aylalari bilan, tug'ani, yaqin ko'rshisi Marat Ramazonov qutlilar. Alarning jili tilaklarına bor tug'anlari da bek tilab qo'shilalar. Bizning yaqin bo'lgan o'z obuyimiz, ulimiz, enimiz siman qadrli kiyavimiz. Bugun sening asıl tug'an kuning. Bayramlarni ortiq yaratmasang da, bugungisin jililik bilan qarshila. Turmushingga ko'z sol, bor daybat, o'z kushing bilan, o'z tirishliging bilan yasalgan. Tirayundagi bor xalq senga ham g'aylanga qarab siqlanalar. Biz o'z shirotimizdan haqli kelish g'ururlanamiz. Yaqinimiz, ali uzun yillar, shushlay bizni shotlandirib motor g'imirit. Ishlaring har shoq bori tavga minsin, kayfing gul ko'tarinki bo'lsin. Bil, biz yiroqlarda yashasak da, seni sog'inib, yoratib yashaymiz. Endi qo'ynonam sendan bek qanoat bo'lib, g'imri bo'yi yordam etib, o'z o'lisiman yaqin bo'lib yashaganing uchun ayrim rahmatlar o'qi. Rabbim oldida yaratgan xotining bilan tegizlikda, par qanotlaringiz qayrilmisha, ilgizni da boshli ko'zli etib, tag'in bek ko'p oniqlar qishib, ularning baxtine suyunib yasharga yozsin. Ishlagan ishlaring borisida tik o'ngib tursin. G'aylagizga yomon kishi ko'zi, noshar kishi so'zi tiymasin. 55ga jetu bu bir buyuk qiyoga menüsiman. Shunga ko'ra eligi buyuklikdan oqni oqqa, qorani qoraga ayira bilib, olda 100ga qadar yashayli. Biz seni borabizda bikniq yaratamiz ham hurmat etamiz. Qutlu bo'lsin sening tug'an kuning. Biz borabizda shu tilakda. Bugungiday shod, yilmaygan yuzing shodlik isti bizning yurakka. Yubileying bo'lak bo'lsin senga. Jon jilisi yaqin tug'anning. Esingda tut, bu dunyoda izga tug'anlik degan yoqti his barin. Olsa tanglar atsın sening ishin. Turmush dardi hech de sünmesin. Her yangi kun senga bitmas shodlik, ham g'imirlik baxt getirsin. Umid yulduzlaring balqib yonsin, yiroq yursin sendan sog'ishlar.
Muldan bulsun senin ilişine yazmış yazgan bәхет, şatlıklar. Barır yolun uzun әлі senin, işlerin de әлі tağ xatlı. Көңіліңдә күпме теләкләр бар, гомерең uzun bulsun şıl şatlı. Qadrli Tevfik Kabirovich, 55 yaş dürüstten de bik matır gımır mizgili. Onu iste qalırlıq etip qarşılağız. Бәхетле булып гаиләгез, туган дусларыгыз янашәсендә яшәгез. Ә безнең тапшырыуны алда атап киткән якыннарыгыз сайлаган җир дәвам итәр. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Кояшка тең булсын синең гомер, шын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.